Кышкы yüzünü yaratушылар сезонны açtı. Әлмәттә Morjlar Айсберг шынығу клубына йөри. Үзәкнең ачылуына ярты гасыр вакыт үткән. Клуб әгъзалары белән хәбәрчебез дә очрашты. Әлмәт моржлары бозда бәке тишәләр, кышкы суда куюны урынын әзерлиләр. Ринат Ямалиев бозлы суны яратучыларның берсе. Ул 6 ел сәламәт яшәү рәвешен алып бара, башкаларны да артыннан ияртә. Үзе начар гадәтле кешеләрне тернәкләндерү үзәгендә эшли. Беренче тапкыр бозлы суга дуслары белән бергә чумган. Периодически простывал, там, грипп. Элегрәк салкын тиеп, грипп белән чирле идем. Су кыена башлагач, инде 5нче ел авырганым юк. Температураның да күтәрелгәне булмады. Су куйынгач, уңай хис-кичерешләр барлыкка килә. Үземне яхшырак тоям. Айсберг кышкы йөзү үзәгендә уза клубның иң яшь моржларының берсе Давидка 15 яшь кенә әле. Ну, год назад меня мама позвала на крещение. Бер ел элек әни мине кыйнырга чакырды. Миңа ошады. Башта су салкын иде, әкренләп чыныктым. Миңа ошый, хәзер кышын күп тапкырлар кыйнам. Клубка ярты гасыр элек Михаил Землянов нигез салган, энтузиастлар байтак җыелган. Тора-бара клубның үз бинасында төзегәннәр. 2011 елда клуб Татарстанның кышкы йөзү федерациясе составына кертелә. Самый мощный и... Безнең үзәк республикадагы иң популяр клуб. Бинабыз яхшы, шартлар җитәрлек. Әлбәттә, кышкы суда кыйнырга яратучылар байтак. Үзәк кыйнырга яратучыларны берләштергән даими рәвештә анда 100дән артык кеше йөри. Алар өчен барлык шартлар тудырылган. Киенү, чишенү бүлмәләре, тренажер заллары, сауна бар. Моржлар кайвакыт үз ярышларында үткәрә. Ял көннәрендә шунда җыелып, су кыенып, көч-куәт алып таралышалар. Гөлназ Ибраһимова, Ринат Сәетгәрәева, Тимур Туманов, Татарстан яңалыклары, Әлмәт.